Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләр, безнең Фарук подкастының караучылары. Әлхәмдулилlah, яңа бер тапшыруга инде без аяк басабыз. Һәм инде безнең кунаклар Каршымда утыра Рамил Шәрәфиев, Рамил хәзрәтләре дип әйтегәле, алып баручылар, алып кайтучылары. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатух. Һәм шулай ук безнең тапшыруда инде беренче тапкыр катнашмый гына алып баручыбыз, танылган баручыбыз, шулай ук шәкертебез Айваз абый Садыров. Башта карап, ва алейкум ассалам, башта Рамилгә карап куйдым. Моны психологик адым инде. Ай, моны тәкъдим итәләр бит инде. Менә уйлап торам, егетләр бөтен үзәт түбәтәй, мөселман егетләре. Мин инде бүген уйладым, мин әйтәм, кием микән, баш киеме дип. Мин инде бер фикер бар, нәкъ Рамилнеке кебек докер алган идем мин. Шапканы минтегән күргән. Киясе дигән ният бар инде. Мен әйтәм, киемим әле. Рахмат бик зур безнең кунакларыбызга. Караганда без Монда сез кунак кебек каласыз. бер караганда без шул теге алып бару турында сөйләшергә җыелдык та шуңа күрә. Кем башлый? Гомумән бөтен караучылар аңлаганча инде бүген шундый состав әлеге Алтын состав. Легендар состав. Легендар состав. Андый состав безнең көн сайын. Безне бөтенебезне бергә бер шарага чакырмагыз. Алып бару булмаячак. Шара дигәндә монда хәләл шараларга аш булды ди, калганы исем кушансына да Чакырып күрмәгез. Тапшыруның төп темасы хәләл чаралар, хәләл ивентлар. Гомумән безнең хәзерге мусульманнар тормышына кирип киткән бер төп бу шундый күренеш. Әлхәмдулилlah дип әйтәсе килә, чөнки безнең инде туйларыбыз, никахларыбыз, туган көннәр һәм башка нидер бәйрәмнәр нәкъ менә шундый форматка күчеп бара. Ул нәрсәдер бәлки теге мәҗлесенең яңа бер форматы дип әйтергә мөмкин. Гомумән чөнки монда бар бит инде безнең дини өлешебездә, алмаштыргыз дини өлешебез, хәзрәтләребез катнашында. Монда безнең бар туганнарның катнашуы, туганнарның чыгышлары һәм башкалары һәм инде әлбәттә ниндидер бер шариғат кысаларында булган нидер күңел ачу программасы да. Һәм гомумән менә әлеге күренеш турында, әлеге чараларның үсеше турында бүген без сөйләшергә җыелдык. Һәм әлбәттә безнең Рамил, Айвасалар әлеге чарада, әлеге өлкәдә минемчә иң алдынгыларның берсе. Гомумән менә бу теманы сөйләшергә һәм сездән башлыйк, минемчә дөресрәк булырдыр. Гомумән сез нәкъ менә чип-чиста хәләл стиленә күчеп китү турында сөйләп китсәгез, һәм инде аннан соң башлап китәрбез. Айваз башласа. Хронология буенча башлап инде. 2019 микән соң бу 20-ләргә кергән бу пандемияга кадәр иде бу ялгышмасам. Шундый күңелдәге ниһаять барлык шикләр, уйлар, фикерләр, теләкләрнең чыннан да менә бу критик массага җиткән чоры. Чөнки яшерим түгел дин белән мөнәсәбәт, әйме, бу инде кичкенәдән килә. Безнең Кышкар егете буларак, шушы авылның да Кышкар мәдрәсәсе, Кышкар мәдрәсәсе, аның тарихы, чыннан да менә бу кичкенәдән тоя идем мин бу җаваплылыкны. Әби минем абыстай иде, мәдрәсәгә кичкенәдән мәчет ачылгач, минем тарихта мәчет яңадан ачылды. Уйлап карагыз, ничә 100 ел эшләмичә торган мәчет яңадан ачыла. Кичкенәдән шунда йөреп, дин сабакларын алып, әлбәттә яшьлек җүләрлеге, студент чоры вакытында ничектер динне күңелдән чыгармасам да, ләкин мөнәсәбәтләрне әзрәк сутып торган вакытлар булды. Чөнки хәлбуки авылда инде ничәнче анда 5-6 сыйныфларда намаз укый башлаган идем. Ләкин дә менә бу һаман күңелдә туру һәм менә бу күңел халәте нәрсә генә эшләсәм дә, нәрсә белән шөгыльләнсәм дә һаман мине җибәрмәде. Шунлыктан мин инде беренче алып бару тәҗрибәләре без классик дип әйтегән стильдә башланганлыктан мин шушы шараларны алып бардым һәм күпмедер вакыттан соң чыннан да моның миңа никадәр ят һәм күңелне шомландырган икән туя башладым. Туям, ләкин шул акты курку бар. Алардан баш тартырга, чөнки бу синең инде кәсеп, бу синең эшең. Һәм менә шулай күпмедер ел менә шул тартышу барды миндә. Барды һәм чыннан да менә мин әйткән критик массага килеп җиткәч, мин нәрсәдер эшләргә кирәк. Яисә гомум баш тартырга, яисә шул син белгән сәләтне
икенче юнәлешкә дулкынга кертеп җибәргә. Икенче юнәлеш дигәнебез безнең менә хәләл чаралар. Аллаһка шөкер, безнең тарихта, менә яңа тарихта, новейший историяда яңа шалкун башланды хәләл мәҗлесләр. Бу очракта минем рәхмәт әйтәсем килә Марсель Әхмәдуллин, менә бәлки безнең арада бүген ул булырга мөмкин иде, чөнки подкастларда катнашкан иде ул. Әйе, ул чөнки ул егет беренчеләрдән булып менә яңа заман хәләл мәҗлесләренең нигез салышларының берсе дияргә була. Яңа тарихта. Моңа кадәр Гамил абый нурларын искә төшерә алабыз без, әйме? Ләкин ул ничектер менә шушы өлкәне чыннан да популяр өлкәгә әйләнә баруын сизеп, һәм тоеп, һәм күңел халәтен ишетеп, шуңа нигез салды. Чөнки мин үзем аннан bir kadar ilhamlandım. Onun bilen kengәшләштем күчер алдыннан. Салават Миниханов аннан соң безнең Марсельдән соң ялгышмасам күчте. Һәм мин күчер вакыт килеп җиткәчтен, бер дә әйткәнемчә курку һәм шик бар бит инде. Кеңәшләшергә булдым хәзрәт белән. Буга дигән сорау бирдем. Мин әйтәм, хәзрәт, күчәсе килә, нишләргә? Курку бар. Ул миңа гениаль җавап бирде. Һәм мин әлеге җавапны әлеге көнгә кадәр шулай ук мине кебек шикләнүче, күчергә уйлап торучы егетләргә шушы җавапны гына әйтәм дә һәм яхшы гына эшли. Яхшы тәэсир итәм. Рамил дә минем белән килеште хәзер. Чөнки шушы сүзләрне кайчан да Рамилгә, Ринат Галәскәргә дә әйткән идем. Ул миңа булай диде. Аяз, син нәрсәдән куркасың? Синең малың Аллаһ Тәгалә тарафыннан язылган. Ул күпме була ул? Миллионмы, миллиардмы, триллионмы язылган. Син аны кимитә дә алмыйсың, арттыра да алмыйсың. Син бар тик сайлый аласың аны булдыру юлын. Хәләл юл беләнме? Харам юл беләнме? Бу сүзләр миңа шуның кадәр теге ачыклык кертте бөтен куркуыма шиемә. Һәм әлхәмдүлилләһ, әле шу ул гына да түгел. Мин хәләл юлны сайлагачтын, хәләл юл белән эшләгән акчаның бәрәкәте берме-бер артты. Әле ул гына да түгел, пандемия килеп чыкты. Пандемиядан соң хәләл чараларның форматы, популярлыгы үсә башлады. Мин шуны әйтә алам, кайракта миңа төртеп әйтүчеләр бар, син хәзер ул модно, популяр булганга күрә генә күчкәнсеңдер диләр. Мин әйтәм, бар бит дип, я еще вступил, пока это еще было не в тренде дигән кебек, пока это было не мейнстрим. Шуңа кебек, мин әйтәм, мин аларча өлгергән инде бу вагонга сикергә. Аннан пандемия һәм чыннан да хәләл чаралар саны артты, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирде. Менә шулай кирип киттем мин әлеге юнәлешкә, әлеге юлга. Шуннан башланды тарих дип әйтик. Һәм мин игътибар итсәгез булсагыз, мин макан шелтерләрдә башкалар алар өлгергәнчә язып куйдым, амбассадор хәләл чаралар амбассадоры. Мин әйтәм, булган кем иде амбассадор? Әйе, монда берәү дә тотмаган, кемләп торып ала? Бу исем Австралия. Әйе. Шуңа амбассадор хәләл чаралар амбассадоры язып куярмы инде? Хәләл чаралар амбассадорының дусты дип. Ул әлеге исем әлдә бушлар дөньяның белән. Шул иптәшләр, кыскача гына әйткәндә, озынрак сөйли алайын, кысарак сөйләргә тырыштым. Юк, чыннан да әгәр дә карасак, теге модага дигәнен карасак, ул бит инде хәләл чараларның модасында шул үзебез кертмәсә кем кертә инде аны теге. Моның начарлыгы да юк. Әйбәт мода бит инде бу теге. Хәләл мода, ул яхшы мода. Мин әле хәтерлим, үземнең теге абыйның да инде бер никахтан кайткач, Җәлил хәзрәт алып барган иде бугай, менә утырган җиреннән 5 сәгать, 4 сәгать никах алып барган. Хәзер теге абый инде мин ди әле теге ияләшкән классик чараларга ияләшкән. Ул мен ди әйттеләр, никах хәләл була, тегесе монсы килдек, утырдык, 4 сәгать үтеп киткән. Сизмәдем дә ди, утырган җиреннән алып барды ди. Мин мондай хәләл чараны теге хәләлнең мондай икән белмидем. Хәзер бер всё аңлашылды. Чөнки ул бит ничек күрсәтүдән тора. Кем алып баручы, ничек күрсәтүче, нинди сүзләр сөйлисең. Мәсәлән, мин 13нче елда таныштым Ильяса белән Халиков белән. Ул вакытта инде ул теге мин аның харам әйберләр алып та барган хәтерләм дигәндәй. Бит бара, теге вакытта ул авыр иде, Гамил абыйлардан чик авыр булган име. Теге без бер подкастта күрешкән как раз таки алым белән. Бер тапшыруда. Теге бик авыр иде заманнарда, чөнки бөтен кеше системада, бөтен алып баручы ди харамда. Ә син менә бер үзең хәләлне күрсәтмәкче буласың ди. Ә ул модада түгел ди. Ә сиңа дин куша шулай ди. Менә инавыр шунда, тогда бөтен кеше теге булдырма вакытта булдыр. Ә хәзер менә шушыны тотып калу инавыр булачак. То есть теге модага кертмәү. Менә монда бер искәрмәгә кертик. Дини яктан аны алып калды бит инде. Искәрмә шуннан гыйбарәт. Хәләл дип хәзер сөйләшибез, безнең бәлки гаепләшүләр дә булыр, име? Менә шуңа күрә мин әйттем бит, яңа тарихта дип, име? Без тәкъдим иткән, без алга сөргән менә бу хәләл формат, ул аны тулаем теге хәләл дип безнең шартлы әйтелә инде, име? Алкогольсез хәләл ризыклар белән мөмкин булган кадәр этика ягыннан шәригать кушканча үтәү дип әйтик, име? Чөнки хәләл дигәчтә монда күз аңа китерә алабыз, без чыннан да хәзрәт кенә алып бара торган, утырып кына алып бара торган, без менә бу әйе, ләкин менә без сөйләп торган, без алып бара
бара торган формат, әлегә дип әйтегез, бәлки ул ага таба тагы да камилләшер. Ул менә безнең моңа кадәр булган тәҗрибәне, менә бу коммерциялы тәҗрибәне шул хәлел белән кушып, шундый бер алтын урталыкны табу дип аңларга кирәк. Чөнки бу форматта чыннан да уңайлы утырырга, бу форматны кабул итәргә уңайлы төрле дини белем дәрәҗәсе булган кешеләргә дә. Әйме? Чөнки шул миллилекне дип анда өстәргә тырышабыз. Шул ук беркадәр күпме генә бәхәс сорау булмасын, күпләрдә музыка элементларында. Шуңа күрә менә бу шундый бер алтын урталык. Ләкин бу гомумән менә бу аракылы мәҗлескә караганда 1000 тапкыр яхшырак формат. Шулай дип аңлашыкбыз, әйме? Шундый теге алдарак тамашачыларга әйтеп куйып. Аңлатып куйгы, бу аш түгел. Һәм теге без беренчеләрдән там Марсель дип әйткәндә дә менә шушы форматны күз алдына тоттык без. Чөнки чыннан да алга карасаң, анда бездән өлкәнрәк, олорак инде күптән менә шушы хәләл, аракысыз чаралар, никахлар алып баручылар бар иде. Ләкин аларның менә аерым бер формат икән төрле. Истраданың шундый без икенче. Рамис, синең очракта, синең тарихыңнан ничек башланып китте? Мин шулай ук, мәсәлән, Аяз белән охшаш дип әйтик, әлеге хәләл чараларга килү юлы 2022 елда әзрәк кенә бер авыру сәбәпле дип әйтик инде. Сынау. Бер сынау килде шундый Аллаһ Тәгаләдән, әзрәк кенә психологик яктан бер авыру сизеп алдым үземдә. Бер ай тирәсе шуның белән көрәштем дип әйтеп инде. Шулай бит шушы вакытта үземә бер шундый сүз бирдем. Әйтәм, менә шушыны җиңеп чыга калсам, әйтәм, китәм бай бердән, минеке түгел ахырсы дип инде. Һәм шул вакытта Аяз белән бер чәй эшәргә кирдек, таравих вакытлары иде. Ул миңа әйтте, күчегез инде ди. Ринат дип булды, все ди. Шушыңа килде, тәвәккәлләде ди. Әйтәм, юктыр әле, әйтәм дип әйткәнне хәтерлим Аязга. Әйтәм, иртә әле дип әйттем. Менә шул вакыттан ике атна да вакыт узмады, минем үземнең социаль челтәрләрдә әйтәм, иптәшләр булды, җитте. Мин дә хәтерлим. Әйтәм, все җиткәндер әйтәм. Шөкер, мин әйтәм. Ләкин инде ул вакытта алынган туйлар бар иде, җәй буена. Мен әйттем, сентябрьдән күчеп бетәм. Мен шушы 3 ай вакыт эчендә аңладым, дөрестән дә вакыты җиткәндер инде дип. Чөнки беренче чиратта дингә каршы киләбез. Без үзебез намаз әһелләре була торып, үзебез мөселман дип йөрибез, ләкин шулар арасында шушы гөнаһлы эшкә нидә булса бер сәбәпче булган кебек хистә башладым үзем. Катнашыбыз бар. Катнашым бар. Теге әлбәттә инде без аны салып та йөрмибез. Әйдәгез дип куатлап, әмма ләкин без бер шушы мәҗлестә катнашкан. Шул хәрәм әйбер әйләнеп йөргән арада без анда ниндидер бер сәбәпче күңел ачучы, юнәлтүче һәм башка төрле эшләүче кешеләр дип инде. Аннан соң инде килеп керде шушы сентябрь айы. Аяз әйтмешле бик каты курку бар иде. Чөнки ул безнең төп ипиебез бит инде, әлеге мәҗлесләр. Ләкин Аллаһның рәхмәте белән менә мин 2 ел рәттән шушыны кичәдә куеп алдым үземнең социаль эшләргә. Хәләл индустрияга күчкәч, аның беренчедән саны артты. Мәҗлесләрнең чынлап торып әйтәм. Чөнки бер көнне 2 эшләп була. Һәм икенчедән аның Аяз әйтмеше бәрәкәт артты. Менә тормыштагы үзеңнең байлыкларыңа соклана башлыйсың. Чөнки әлеге акчалар кирәкле урынга китә башлый. 2 фатир алды, машинасын алыштырды. Юк, мәсәлән, шул ук теге Миндә шакырасың белән. Барып әйтә теге, әйдәле нәрсә, фатир юк. Аяз әйткән әйберләрнең дөрестән дә теге бәрәкәте бермә-бер арта бу акчаның. Һәм инде бу подкастны караучылар, бу тапшыруны караучыларга, әгәр дә сезнең бар икән шушындый шик, бу мәҗлесләр өлкәсендә түгел, гомумән любой үзегезнең хезмәт күрсәтү өлкәсендә шик бар икән. Хәләллеккә һәм хәрәмлеккә дигән менә шулай бар икән, монда уйлап та торасы юк. Менә бәлки шушы булдыр сезнең өчен сигнал, әйдәгез менә бүгеннән башлагыз. Һәм һичшиксез сез отачаксыз шушы дөнья күзлегеннән караганда да, һәм иншалла ахирәттә. Гомумән хезмәт кую өлкәсендә генә түгел, хәтта мөфтибез белән бер интервью вакытында сорау бирелгән иде, менә әгәр дә эштә шундый шәригатькә каршырак килгән яки мәсәлән намаз укырга мөмкинлек булмаган эшләр булса, нәрсә эшләргә эзләгез, мөмкинлекләр сөйләшегез, әгәр дә бу икән, син мишли язылган бит, ризык китергә һәм табырга шундый кешеләрне кемнәр сиңа рөхсәт бирә намаз укырга, динеңне алып барырга, чөнки кем әйтмешли, әгәр дә синең эшеңдә чыннан да харам күренә икән, ул хезмәт күрсәтүдә генә түгел, ул синең төрле эштә булырга мөмкин. Төрле лайфстайлыңда. Ул синең тормышыңда. Динне әгәр дә без карыйбыз икән, тормышыбызның бер өлеше дип, ул тормышның бер өлеше булачак та. Әгәр дә без динне безнең тормышыбыз дип карыйбыз икән,
Бу инде башкача караш, башкача дөресрәк караш һәм әлбәттә ул менә китереп чыгачак та дөрес юлларын. Чөнки менә дин битә булай кушмый тукта бу өлешне байтып торыйм әле. Дин менә булай куша. Гомумән әгәр тормышың дин икән, синең әхлагың дин, синең гамәлең дин, синең кәсебең дин, синең тормышың дин. Бетте. Һәрбер адымың синең хәләл булырга тиеш. Син аңлашыла башлый. Син әйтмеш шуңа күрә бәлки берәр көнне җитәр шундый чараларда, бәлки ул тулысынча муафиq булыр дингә. Безнең халык әзер булгачакмы? Менә дөресен әйткәндә, бүгенге көндә менә беренче баскычның күчү булса, икенче баскычы мин үземә дә бер кадәр ният һәм максатлар куясым бит инде, әйме? Икенче максатны куйдым мин мөмкин булган кадәр үз тирәмдә булган һәм күңелләрендә булган егетләргә чакырырга. Бүгенге көндә инде андый багаж зур дип мактан алдым. Менә Рамил кешене сизәсең сөйләшкәндә. Мин сизәм икән, шунда ук аңа үгетли башлыйм. Әйме Рамил, Ринат һәм тагын менә ике шорт-листта безнең ике егет тора. Әле исемнәрен әйтеп сөйләшмим, алар аларның күңелләрендә бар, ләкин алар күчеп бетмәгән. Мин дә аларны хәзер теге әкренләп менә берсе белән бер ел эш алып барам, әкренләп алар хәзер. Менә бу икенче адым, әйме, мөмкин булган кадәр. Исемнәр мәйнә аласы теге безнең подкастны караганнан соң, бу менә эшли икән, бу мине эшкәртә икән, башмәл. Күзләр дагыдыр. Икенче максат, чыннан да бер караганда бу бит конкуренция кебек яңгырарга мөмкин. Ничек инде син үзеңнең өлкәңдә конкурентлык тудырасың? Юк, бу бәрәкәт арттыру һәм икенчедән менә дөрес әйтәбез, менә бу халыкка бу чараларның хәзер бүгенге көндә нигез икәнлеген төшендерү. Сез күбрәк булган сайын сез чыннан да бу чаралар санын һәм шу чараларга иярүчеләр саны. Чөнки менә моннан хәтта 5-6-7 ел элек кенә дә барыбер дә шикләнү һәм курку бар иде. Шу чараны уздыручылар арасында кутулганнар нәрсә әйтер калганы. Бүгенге көндә инде шундый дәрәҗәгә җиттек, Аллаһка шөкер. Бүгенге көндә хәзер хәләл чарының яхшы икәнлеген аңлатып торасы юк. Чөнки алып барышлар күп, кейслар күп, bütün социаль челтәрләрдә бу турыда күп сөйләгәнлектән калганнар ияле. Һәм ахыр чиктә менә хәзер икенче максат, мөмкин булган кадәр күбрәк җыеп шушы армияны, шушы сетевой бизнесны дип әйтәгеме. Чыннан да 100% булмаса да 50-дән артык инде менә чараларны Татарстанда, татарлар арасында күчерү, бәлки 100%-ка да җитәрбез, кем белә. Чөнки монда бердән булырга кирәк һәм күп мәлешнән да теге әйтмешли төп фигураларны җәлеп итәсең син. Алып барышлар арасында да популярлык аркасында шуның кадәр аның позицияларын гыячак. Һәм шуңа күрә менә бүгенге көндә чыннан да үзебезнең алып бару, үзебезнең шәхси алып барган мәҗлесләргә генә карата түгел безнең ниятләр. Бүтән индустрияга дөресен әйткәндә. Ният беләсезме тагын инде менә шушы кай вакытта иштирә туры килә бит мәҗлестә. Без беренче тапкыр шушы мәҗлестә дип килеп әйтәләр. Һәм дөрестән дә кызык икән бу дип. Менә шушы Татарстанда яшәүчеләр, гомумән татар милләт арасында булган кешеләрнең бер тапкыр булса да хәләл мәҗлескә килеп карауларын телибез менә. Һәм шушы яңа форматта. Һәм алар аңа булсыннар, аха, кара әле, алкогольсез дә, хәрәмсез дә аермасы юк икән, киресенчә рәхәтрәк дип әйтәләр. Эмоциональ яктан. Кара әле, шулай ук ашадык, шулай ук аралаштык, шулай ук матур итеп көлештек, котлаштык, кайтып киттек. Әле хәтерлим дә бар шундаймы? Әле сез эшләгән аның бәйрәмнән соң булган вакытта да рәхәт булып калды дип анда теге иртән баш авыртып инде уятны дигән уйлар булмады дип Аллаһка шөкер булай икән шәле бу дип шушы әйбергә ярып китсеннәр дип. Аннан соң әйтмешли шушы база тупланып тора бара алып баручылар да һәм хәтта менә шушы халык та хәләлгә күбрәк күчә башласа безнең инде димәк максатыбызга ирешкән булып санала инде. Бу бит әле шуннан да әле җавап ягыннан караганда да син күпме кешегә күпме кеше аркылы үзеңә шундый бенефитлар җыясың. Хәләл яшәү рәвешенә күчерәсең шулай. Менә монда без инде иң башта бераз чаралар төрләрен атадык. Менә никахлар, юбилейлар, тагын нидер үзенчәлекле. Бәбишәйләр хәбит бәбишәйләре. Корпоративлар да бар. Корпоративлар бар. Бүгенге көндә бик күп чыннан да ширкәтләр, үзебез кардәшләр оештырган ширкәтләр. Һәм бүгенге көндә менә кайда гына төртмә шул ук безнең общепит өлкәсендә, калган өлкәләрдә бар. Төзелеш өлкәсендә бик күп безнең кардәшләр, акчалы кардәшләр, медицина клиникалары бар шундый. Һәм алар да ничектер менә чыннан да үзенә күрә компания белән нәтиҗәләр ясаганда бераз гына шул хезмәткәрләрен ял иттерү нисбәтеннән мондай корпорациялар оештыралар. Аның төрле формалары бар, ябык, ачык табигатьтә. Шуңа күрә алар да бик яхшы хәзер башлангыч алып килә. Шуңа күрә монда формат дөресен әйткән, формат уйлап табылган гына әйбер. Без үзебез уйлап тапкан әйбер. Монда форматны менә син ничек уйлыйсың? Шулай эшләргә була. Иң мөһиме менә принциплардан чыкмаска, шул хәләл ризык, этика, хәләл, әхлак, һәм моннан чыгып син үзеңнең шәхси
премияларга кадәр булдыра аласың. Оскар премиясы ясаган да койдым аны. Нидер бер компанияда. Минем теге елны шундай бер кызык хәл булды. Бу хәл форматка күчкәнче яңа ел алды бит инде безнең алып барышлар өчен иң шундый вакыт. Син анда декабрьнең уртасыннан башлыйсың һәм ахырына хәтле мәҗлес корпоратив. Хәлгә күчкәч билгеле ки декабрь ахыры безнең бушап кала диярлек инде. Шулай юк диярлек дәрәҗәдә. Теге елны уйлап йөрим, мәйтәм бар иде шундый кызык вакытлар, мәйтәм корпоратив мәйтәм ничә бер хәлле шара чыкмый дип уйлап кына куйдым. Һәм миңа бер медицина клиникасына шулай шалтыратып, Рамил без яңа ел түгел, әмма ләкин елга шундый бер нәтиҗә ясый торган шара, әйдәгез килеп эшләп китегез дип, менә шундый 70-80 кешелек тулаем шушы клиника һәм иң кызыгы шушы клиниканың 50% татарлар һәм мөселманнар түгел иде. Һәм алар менә алкогольсез мөселманнар да ничек ялайта белә икән дип кайтып киттеләр шуннан соң. Бу минемчә аларның җитәкчеләренә шуны хәтле зур бонус, шулай бит башка милләтләргә, башка дингә дә күрсәтергә ничек алар ялайта алалар. Рамил менә хашыкмасын, әйтәсең декабрь буш дип, хәзер менә Алла версә Рамазан килеп җитәчәк декабрь. Тулы декабрь сиңа ифтарлар. Рәхмәт. Иншалла, Аллаһ Таала гомер бирсен барыбызга шушындый көннәрдә. Сезон мәсьәләсен әйтеп киттек, менә Рамилнең да сторисларында күрдем, сезонны ябабыз дип. Аның менә шундый сезонлыгы сезнең сакландымы, мәсәлән, җәй көне менә атна сайын диярлек. Яисә мәсәлән, көз көне, яз көне, кыш көне дә менә ничектер шундый аерым көннәр бар. Юк, алып баручы өчен ул җәй бай да, ул менә шундый майлы кисәк дип әйтик инде. Ләкин хәзер бит Аллаһ Таала һава торышына шайтып ясады. Хәзер сентябрьдә җәй кебек. Шуңа күрә шуның белән безнең сезонда җәйлә дип әйтик инде. Менә шәхсән үземнән чыгып әйтсәм, шул июнь, июль, август һәм сентябрь ул инде безнең өчен шундый концентрациялы квартира өчен вакыт. Тир түгеп, җиң сызганып эшли торган вакыт инде. Һәм бunda аңларга кирәк. Бу элек-электән халыкның үзенең тормыш бәйрәмен, тормыш башлангычын кайсы вакытта башлау дигәнгә теге җәйгә матур һава торышы вакытына омтылуы табигый хәл. Бүтән кеше элек-электән туйлар ул җәй көне матур көз инде алында шул урожай, уңыш вакытына туры килә. Ләкин менә шундый бәрәкәт булды бу шараларда да. Беренчедән хәләл шараларда хәзер атна азагы дигән менә бу гади классик туйларга кагылышлы принцип ул җимерелде. Чөнки элек нәрсә өчен эшләр иде ахырында шимбәдә, чөнки ялкына туры килер тиеш, чөнки икенче көнне бәйрәмнән соң икенче көнне син кешегә килү өчен генә сарыф ителә. Ә монда андый булмаганлыктан ул атна уртасында да бәйрәмен 3-4 сәгать бәйрәмен итте, икенче көнне исән сау торып эшенә китеп барды әйтик мәсәлән. Яисә шул ук менә көненә 2 сәгать чара булырга мөмкин. Элек күз алдына китереп булмый торган иде туйларны иртәнге 10-нан алып 3-кә кадәр уздырырга дип. Ә бүгенге көндә никах ничектер үзенең менә халәте белән дә шуңа хәтта иртә баштан укып, аннан соң кунаклар белән чәй ичеп, ничектер уңайлы, әле ул төш вакытына туры килә бит. Шуңа күрә әйтәм бит, аның концентрация вакыты үзгәрде ул яктан. Безнең булганлыган булды, хәтта шундый чаралар иртән сәгать 9-да башлана, 9-дан 1-гә кадәр, 1-дән аннан соң тагын 5-кә кадәр, 6-дан тагын 9-га кадәр көнгә эш чара. Андый вакыйгалар син булган булдымы? Ике тапкыр булды шулай. Безнең әле Ринат ничектер эшне эшләп беренчесе белән икенче арасына шуны кыска вакыт калдырып та өлгергән вакыйга булды. Шуңа сезонлык дигән әйбер әлбәттә бар, ул хәләл шара белән генә бәйле түгел, ул кешенең тормышның бер төрле яшәешнең вакытларга, шырларга менә мәктәптә бит сентябрьдә башланган кебек. Ләкин бүгенге көндә бу вакыйга да үзенең аның кадәр әһәмиятен саклый калмый. Әле шунысы бар, туйга әзерләнү, никахка әзерләнү срогы кимеде. Бигрәк тә пандемиядан соң, элегрәк менә алып барышны 1 ел алдан, ярты ел алдан алып куялар иде. Хәзер бар иде шундый әзерләнү. Хәзер никахларга аеруча шалтыратып безнең икенче атна никах иде бу шунысы. Белән 1 айдыр, 1 ай ярым, 2 ай менә шундый. Рамил хәтерләде, мин Рамилгә шалтыраткан булды, бер атна кала. Кемгәдер никах эзлибез, теге алып баручы әйтәм. Юк беркемдә. Кая инде 1 ел элек заказ биреп бетерделәр инде. Монда 2 атна калды, мөмкин калдыммы? Теге менә малай кайтканда тисен әйткән. Әти мин өйләнәм. Мин таныштым бер кыз белән. Все, килештек, никах булачак. Тиздән. Все, кеше эзлибез, кеше юк. Менә хәләлгә тагын бер тапкыр шул проблемага килеп җитәбез. Хәләлгә күчергәме юкмы диючеләр өчен эш җитәрлек монда. Шулай безнең бит бар махсус бер төркем. Анда безнең ачым килмәгән көненә бер 2-3 заказ килеп тора. Җегетләр бу көнне кайсыгыз буш. Чөнки син әйтмешли, хәзер бит мөселманнар арасында теге әллә кая җырисе юк, анда 3 ел очрашып, эшадымы? Булды, тәвәккәлләде, кайтып әйтә дә, әти мин өйләнәм.
кім алып барушы керек, алар инде билгеле карыйда, я безгә, я калган хәләл алып баручыларга, һәм инде алар карыйда безнең буш түгел, шушы уртак төркемгә җибәрә инде. Шул хәләл алып баручылар үзләре дә күңелләре белән дип әйтегән яхшы кешеләр булгачтан безнең бу күренеш юк дип инде без үзебез эшли икән, без хәерләшәндә эшлитергә тырышабыз. Гомумән монда бәлки минемчә бу бит инде шул бизнес өлкәсендә, базар мөнәсәбәтләре өлкәсендә гомумән яңа бер тагын тармак килеп чыга. Бар сез аерым теге шәхес буларак, сезне халык таный, сезгә халык мөрәҗәгать итә, һәм сезгә һәм башка алып баручыларга. Әмма минем әле ишеткәнем юк, бармы менә хәләл, үзем күп өлкәдә үз вакытында эшләгән, хәләл ивент агентлыклар. Менә мин булман безнең Татарстанда ивент индустриясе шундый яхшы дәрәҗәдә, әмма нәкъ менә хәләл чараларда эшләнә торган мин артык шулай ишеткәнем юк шикелле, әйме? Казанда, Татарстандамы? Менә шунысы парадокс. Башка өлкәләр, без бит аралашып торабыз, башка өлкә алып баручылар белән дә, оештыручылар белән дә, алар анда бар. Алар әйтә, кызык ди, без ди Казаннан килә менә бу бөтен шаукым ди, хәләл ивент диме? Әле хәтта өйрәтегез әле дип тә шалтыратышлар булгалады заманда. Самара менә Ульян кая татарлар концентрациясе көчле, анда чакырып торышлар бар менә шул Пенза өлкәләрендә, әйме? Бар без менә бер Әлфия исемле кыз, Самарада. Ул әйтә, Казанга киләсе килә инде минем хәзер, чөнки бездә бар ди, тагын Пензада бар бер кыз шундый. Сездә юк ул ди. Бездә ул беләсең нәрсә белән аклана, чөнки бездә Татарстан шундый бер теге уңайлы позиция сайлаган. Без бит дин ягыннан да, тел ягыннан да бер уңайлы позиция сайладык бит. Бездә толерант дигән кебек. Монда да менә бу башка организаторлар, оештыручылар бик рәхәтләнеп оештырырга сиңа хәләл чараны. Менә әйтик, мәсәлән, аларның тәҗрибә бар. Һәм шуңа күрә белгән закашта шул уйлыйдыр, имем. Оештырасы килән хәләл. Ул барды да теләсә оештырасымы хәләл ди ул әйтә. Оештырабыз ди безнең. Алар өчен берни тормый. Берни тормый. Әлбәттә монда бу кеше өчен һәм алып баручы өчен үзенә бик күп сораулар туа. Менә чөнки алып барышлар бар шундый бик күп бүгенге көндә менә безнең татар алып барышларның бөтенесе диярлек. Никах алып барсам алып барам, аракылы той алып барам. Монда теге позицияны аңлара кирәк. Менә бар шундый аерым төркем алып барышлар. Без хәләл генә, аракысыз гына. Бар шуны кебек организаторларда. Монда заказчиклар нәрсәгә мөрәҗәгать итә, чөнки тәҗрибә һәм алар мөмкинлекләр һәм шунлыкның фонында бу хәләл агентлыклар чыкмагандыр дигән шундый бер сорау туа миндә. Сорау түгел, уй туа. Ләкин бу өлкәдә нинди күчеш булыр күп тоела. Хәлбуки менә үзем дә мин бүгенге көндә бу турыда уйланам. Минем менә төркемдә эшләүче бер кыз бар, координатор кыз име, ул әлегә минем шәхси координатор, минем белән бергә эшли, ләкин менә мин аңа керенә инде менә берничә туй быел шундый оештырдык. Мин аңа йөкләп бирәм шушы өлкәне. Оештыру мәсьәләләрен. Мин әлегә аны нидер тулы позицияле күрсәтмим. Ләкин менә аңлап алдым, чөнки бу бер кадәр шул мин әйткән сезгә индустрияны ныгыту өчен аның профессиональ икәнлеген күрсәтер өчен бер фактор. Чөнки син индустриягә караганда карыйсың аның уенчыларына һәм карыйсың ул тәкъдим иткән инструментка. Бер караганда без туда тотып эшләр идек аны. Ләкин һәрбер кешенең үз эше, үз өлкәсе булырга тиеш. Син бөтенләй бергә эшләсәң, ахыр чиктә аның бәлки нәтиҗәсе ала килеп чыкмаска мөмкин. Сыйфаты бетә, әгәр дә менә кеше берничә төрле берне эшли башласа, шул вакытта миңа да чыкканнар булды. Рамил анда мәсәлән иде, тулайым үз өстегезгә алып, мәҗлесне подключить эшләгез әле мине. Бер тапкыр эшләп караган бар, анысы аңлап аласың. Әгәр дә син аның белән эшләсәң, синең мәҗлескә калган шушы концентрация, психик ресурс әле. Синең гомумән хәтта шул хәлең дип әйтик менә, әйтәбез, хәл юк дип менә, хәтта шул элементар хәлеңдә калмаска мөмкин. Бар икән аның кешесе эшләсен ул аны. Безнең эшебез шушы микрофон, безнең эшебез шушы халык белән эшләү, без шуны эшләп торыйк. Ләкин гаҗәп әйме, юк. Булмавы, менә бүгенге көндә тотып әйтеп теге, менә бит шушы оештыра дип әйтүе гаҗәп әйме бер караганда. Бара бит, аннан башка да бара. Һәм әле бәлки менә без шуннан да күчмәгәнбездер әле шушы шикне хәләл бигрәк тә никах туйларына оештыручы белән тотынырга кирәк дигән. Чөнки ул бар, алар ан кадәр күп түгел. Менә безнең кейсларда да анда 80% ул да булса турыдан туры чыгып, эшләп, оештырып, үзләре турыдан туры сөйләшәләр. Күп вакытта хәләл туйларда организаторлар җәлеп ителә. Ләкин менә әлегә
бу халал чараларга оештыручылар кирәк дигән уй аның кадәр беркетелмәгән. Һәм бу табигый, һәм бу табигый, чөнки моннан әйтик, мәсәлән, ничәдер еллык алып барышы, никахка алып барышы кирәкмени дигән сорау тумаган. Хәзер ул нормага әйләнде. Никах туйларын зур банкетлар залларында эшләп була дигән сорау тумаган, ул күчкән. Һәм менә бүгенге көндә бар. Бүгенге көндә шул артистны, кыйммәтле артистларны чакырырга буламы дигән сорау моннан 10 ел элек биргән булсаң, әлеге сорауга шук җавап ачык иде. Хәзер инде бар. Шуңа күрә бу күче шәкеренә бара. Бу теләсә кайсы өлкәдә шул ук әйтик, мәсәлән, туй өлкәсендә дә шул бит инде. Әгәр өйдә уздыралар, күз алларына китереп булмый, банкет залына барып оештырып була икән, әйме, алып барышылар. Шуңа күрә менә монда бара, әкренләп менә бу бер прогресс шуңа җитәчәк. Хәлал чараларында айрым профессиональ оештыручылар булачак. Бу көн кебек ачык, моңа вакыт кына кирәк монда. Монда инде артка чигенеш булмаячак тагын. Бәлки бүген безне караганнас берәр сөйләп куяр. Шо барлыкка китерәм дип. Алар да Үзем уйлап куйдым, шуны маратта син. Еще булсын, конкуренция буенча әйтәм бит, ул тудыра сервис, ул тудыра сыйфат, ул тудыра әле бүгенге көндә менә мин Рамилгә дә әйткән бер сөйләшеп утырганик. Без менә бер төркем булып җыелдык та, бәлки безнең әле үзебезнең өлкәдә дә үсеш бераз тукталды, чөнки без аңлап алдык, менә безгә рәхәт, безгә җитә. Һәм конкуренцияның менә бигрәк тә профессиональ агентстволар булмагы тарафыннан безгә җитә, халыкка да шул җитә. Кемдер тагын зурак, югарырак сыйфат күрсәтә икән, калганнары тартыла башлаячак. Ул шулай үсте дә инде башка бу халал булмаган чараларның сервисы. Чөнки алар шуннан да бүгенге көндә анда шуның кадәр бюджетлар, шуның кадәр зур көчләр. Без әйтмибез монда, сүздә юк, монда хәзер исраф һәм калган турында күп сөйләшергә була. Ләкин әйдәгез ул теманы без әлегә чигереп торыйк. Чөнки без чагыштырыйк, беләсезме, теге үткән һәм хәзерге белән чагыштырсак, шул мәсәлән хәрам, шул ниндидер начар гамәлләр эшләнгән мәҗлесләр белән чагыштырып караганда, монда теге үлчәүгә салып карасаң, бу як хәзер бик яхшы итеп баса дип әйтегез, шулай бит. Һәр нәрсәдә чагыштыруда билгеләнә бит инде. Элек ничек булган һәм хәзер теге син әйтмешчә исрафларны яны аңлый башласаңыз аерым бер сөйләшер өчен тема, ләкин элек һәм хәзерге белән чагыштырганда теге син инде әйләнеп карыйсы да килми. Кайтасы да килми һәм күбрәк кешеләрне дә менә монысына чакырасы килә хәзер. Ни өчен әйтәбез без аны? Ни өчен әйтәбез? Чөнки менә бигрәк тә шушы халал дигән сүз белән син уйнагачтан табылган түгел, көтеп көтә торалар кир эзләүчеләр. Һәр вакыт менә син үзең бит халал барсың, ләкин сездә җырлыйлар. Менә сез бит халал, менә гел син дә шулай димәс, бер куйсаң, мондый булырга тиеш түгел дип. Чөнки гел шулай бит. Ул кеше гомер буе ниндидер баткаклыкта яшәсә, аңа бер нинди претензия юк. Әгәр дә син яктылыкны алга сүрә башлыйсың икән, сиңа инде кешенең табигате шундый. Яктылык вакытында сиңа бу дөрес түгел дип гел төртеп кенә торалар. Син чөнки ФБВ итә башладың. Яхшылыкка бигрәк тә кеше әле яхшылык үзендә белгәнлектән кеше башканың шулай яктылыкка тартылуын нашил алмый. Ә бу өлкә бит безнең ивент белән генә шикләнми. Бу гомер алганда бу шаукын безнең Татарстанда менә ул бөтен фронтлардан килә, шул ризык мәсьәләсенә. Менә моннан хәтта шул ничәдер еллар алсак, моның кадәр рестораннар, халал кафе рестораннар юк иде алар. Бар иде менә үзбекчклар дип атый, ләкин менә профессиональ шундый теге ресторан дип атарлык бар. Дәрәҗәле. Дәрәҗәле. Алар юк. Менә бөтен өлкәдә төзелештә дә халыкны артуда бер өлкә дип әйтик инде, һәр бер мәнфәгатен, ихтыяҗын канәгатьләндерә торган. Кемнәр халал ризыкланасы килә ресторанга бара, кемгәдер халал мәҗлес кирәк, кемгәдер халал йорт кирәк, кемгәдер халал ипотека кирәк. Рәхим итегез. Һәм бу яхшы халал заллар, халал фитнес, бөтен бер бар хәзер. Безнең шуның хәтта уңайлы республикада яшибез, менә Аллаһ Тәгалә мең шөкер. Теге читтәге региондагы кешеләр белән сөйләшәм. Сезнең Казандай мөселманнар өчен дип мин бер шундый кызык хәл булды. Бер танышым белән чит илдән делегация килде. Һәм алар уйлаганнар Казанны тулаем халал шәһәр дип менә теге. Менә тулаем шәһәр дип инде. Шунасын шаккатканнар, күреп алгач монда теге хәрамендә һәм нинди. Әле сез бер 10 ел элек килеп караган. Мин шуны әйтмәкче, әле әйтәм, сез бик яхшы вакытка эләктегез теге. Дөрестән дә республикабыз, Казаныбыз аерым алганда менә шушы халал юнәлештә барыр өчен иң уңайлы шәһәрләрнең берсе. Әй мөхимме туктарга җыймыйм. Барлыклар кешеләр, Аллаһка шөкер, дәүләт тарафыннан да әйдәгез дип кенә торган вакытта мин үчә тәгәрә хәтләндер бөтен өлкән аларга кирәк. Бөтен якны карар. Дусларыбыз да хәзер без өчен дә әлеге дә гарәп илләре һәм алар белән тагын ныклы элемтә булсын өчен һәм үзебезнең дә шундый позицияларны арттыру өчен сәяси яктан да моңа зур көч сарыф ителә. Ә без шушы монда сәясәткә кермибез, ләкин шушы сәяси агымнар вакытында безгә мондый уңайлы шартлар, мөселманнарга уңайлы шартлар тудыра икән, нигә әле без аңа шөкер кылып, аннан кулланмаска, шулай бит?
Бу индустрияны алга сөрер өчен беренче чиракта әлбәттә ул бит башлангыч чоры менә Аяз әйтмешли. Дөрестән бу әле аның башлангыч чоры дип уйлыйм мин. Алга таба ул тагы да камилләшәчәк. Шуңа күрә критикага караганда киресенчә аклау кирәк монда дип уйлыйм. Бездә бар бит инде менә мөселманнарда biz кадәшебезне 70 төрле башта акларга тиеш, аннан соң ни талга тиеш. Мин инде шуның белән килешәм. Каядыр инде музыкаль яктан әйтергә мөмкиннәр. Каядыр анда тагын хатын-кыз белән иратлар кушылып утыруын әйтергә мөмкиннәр. Ләкин башта син аклап кара, алар бит алкоголь белән утырырга мөмкиннәр иде. Алар моннан баш тартып, менә шушы өлкәгә булайда килгәннәр бит инде шушы юлга. Менә шайтып акларга кирәк. Тора бара эштән генә бер дага кылып куй. Алга таба менә шушы сез тәнкыйтьләгән мизгилләре дә шишелсен һәм камилләшсен дип. Biz şuna tabi barabız da. Bizdə bitmə. Егетләр укырга керде. Сез нәрсә? Егетләр һәм мәдрәсәдә укый. Аларның беренче курс гыйлеме бар. Алар хәзер тәхәрәтләр, намазларын полностью үттеләр. Ягъни гыйбадат өлкәсен. Хәзер алар тиздән керәчәкләр муамалат өлкәсенә. Муамалат өлкәсе ул нәкъ менә никах, талак, сәүдә итү һәм башкалар. Ягъни ул теге икенче баскыч, мөнәсәбәтләр, мөгамәләтләр. Ул беренче курста үтми. Егетләр беренче курста мадылар. Алар хәзер уже халыкка нәрсә бирә белә булай гына. Әле икенче курсны тәмамлагач, яки икенче, өченче менә шу мөгамәләтне сузгыларына китерергә сол хәләл чаралар белән нәрсә булып бетәчәк мин теге уже теге. Алар үзләре хәзрәтләр булып Алар үзләре теге хәзрәт булып чакырышалар. Әйе Тимирхан килә атамада булып теге мисин хәтик шәм дип анда. Хәзрәт дигәннән безгә шушы алып баручы булып эшләгәндә бәребер 2 минутка булса да хәзрәтне кушып алырга кирәк инде ул. Минем еш була торган хәл беләсеңме нинди кызык. Апаларың килә дә хәзрәт укып киткәч, Рамил ялыкны салсак буламы? Әйтәм килегезә апаларым әйтәм монда. Әйтәм карагыз. Сез әйтәм гомерегез буе әйтәм ялыксыз йөрисезме әйтәм. Бер сәгать утырыгыз инде бигрәк матур битсез дип. Менә шул вакытта кешенең күңелен җибетеп җибәрә кирәк. Карагыз әйтәм сез ничек матур ялыктан әйтәм. Карагыз сез бит аны өйгә кайткач бер салачаксыз әйтәм. Әзрәк җөреп карагыз ялык белән дип. Шул абыйлар килеп сорый. Түбәтәен салсак буламы инде мәсәлән анда. Ну әйтәм сез болай түбәтәйсез җөрисез бит инде киеп карагыз үзегезгә яңа образ бит инде бу дип. Әзрәк кешене әйтеп җибәрә кирәк. Бер ланда бит инде без бит әйтергә мөмкинбез. Салыгыз. Хәзер китте бит. Хәзер китте. Юк, салыгыз ләкин салмагыз, әйме? Ана шуннан да безгә бит мәдрәсәдә дә практика турында әйтелә. Җай чыккан сайын хәзрәт буларак, имам буларак алып барабыз мәҗлесләр. Безнең формат шулай ирекле. Менә без үзебезнең программада да халык белән без бит сөйләп эшлибез. Синең күп вакытты күңел ачуга сарыф ителсә, син вагазлауга, шундый матур, нәфис алымнар белән вагазлау практикасын узасың. Вагазчы ролендә елдан барды концентрация гына арта. Ахыр чиктән шуннан да син чын менә яңа форматтагы шундый вагазчы хәзрәт булсаң. Әле уйлап торган бер көнне барып кайткан иптәш малайларның яшына, мин чакырдылар инде хәзрәт буларак. Бу ел шуңа күрә кейсима, син үтәдеңме юкмы әле бу ел? Хәзрәт биргән бирәм. Мин анда кейста плюсларым күп, анда кемгәдер хәзрәт булып чакырылган. Мин әйтәм, уйлап торам, форматны бит аны үзең уйлап табасың. Нишәп әле шундый теге замана имам хатыйб буларак телевизор куйдың әйме үзең сөйләгәндә нидер теге моментларны син күрсәтә аласың. Слайдлар күрсәтә аласың. Тагы әйме нидер теге видеолар күрсәтә аласың. Әгәр дә ул гыйлем буларак вагаз буларак. Мәйтәм бу бит гениально. Һәм шушы әйберне патентлап куярга булдым. Күрә син кермибез дигәч мин кермәдем ул темага. Теге гомумән 4 сагать буе бара торган чараның теге эштәлеге дигән әйбер бар һәм безнең динебездә күп нәрсә бар. Мәсәлән, Аллаһ Тәала Коръән Кәримдә бит теге җәннәттә кергән кешеләр алар анда буш сүз ишетмәсләр. Менә теге бик күп тапкыр әйтелә һәм бигрәк тә җәннәт әһелләренең сыйфаты буларак бар шундый бер әйбер. Илля кыйла саламан салама. Теге аларны буш сүз ишетмәсләр. Салам һәм сәлам сүзләреннән кала, ягъни сәлам, сәламәт булган сүзләр, дөрес булган сүзләрдән кала. Мин шуңа күрә кирип тормадым эшкә ягына, чөнки ул чыннан да аерым бер тема буларак бара аның эштәлеге. Без әле бу көндә менә шушы күчеш турында яшәбез. Аның әле тагын күрешмичә булмас. Эштәлеге турында менә халыкка шулай җиткерү, чөнки ул бик күп бер баланың берсе ул тел. Теге чыннан да һәм шара әгәр дә 4 сагать барырга тиеш икән, аны бит әле кешенең игътибарын калдырырлык итеп алып та барырга кирәк һәм һәр вакытта вагаз гына сөйләп тә торып булмый. Хадистә булай килә, Коръәндә булай килә дип теге бәлки ул вакытта кеше әле аңа әзер түгел һәм китеп баралар дигәндәй. Ләкин икенче ягы Җәлил хәзрәтнең теге ул телефон кебек теге безнең телебездә. Менә без теге телефонда да бакша акча саласың ди. Моның сиңа бирелә 10 минут яки анда 1 сагать вакыт, син сөйләшәсең ди. Акча бетте, сөйләшеп булмый. Тагын салырга кирәк ди.
Тагын акча саласың, тагын сөйләшәсең ди. Тел белән гай түгел ди. Тел белән син башта сөйләшәсең ди. 1 ел, 2 ел, 3 ел. Кыямәт көндә гыртанасын түлисең ди. Аллаһ Тәала кошына басасың да түлисең ди. Нәрсә әйттең, ничек әйттең, буш сүз сөйләдеңме, кирәкле сүз сөйләдеңме. Шуңа күрә ансы гомумән икенче зур мәсьәлә, чөнки буш сүз яки кирәкле сүз. Әлбәттә, пәйгамбәр хадисләренә килгәндә әйтелә, кемдә кем Аллаһ Тәаләгә ышанды һәм кыямәткә ышанды, ул теге яхшы сүз генә дәшсен, әүлия усмут, яки дәшмәсен. Теге минемчә теге бик сәер булыр ягердә теге бер туйга килеп утырып карыйсың, ара митик утырам. Сөйләшмәсәң. Минем монда бу очракта гадәттә буш сүз иде. Мин вакытта дәшмим. Син алай димә, чөнки кай вакытта алып барышың дәшмәү күпкә кадерлерәк. Алып барышы вакыт паузаны тутырам дип нәрсә сөйләгәнче, кай вакытта менә элегрәк булай димә. Син аңлыйсың, теге синең ул бер кадәр комплекс, менә бушлык туды, син нәрсә сөйләргә тиеш. Үзең дә нәрсә әйткәнен ишетмисең, ләкин теге тутырам кебек тоеласың. Кай вакытта алай дәшмичә гына, ул шунда хәерле һәм шуның өчен бәки түлиләр дә. Туктап баша була тегимәтеге. Әлхәмдүлилләһ, ашымәле. Шундый сүздә бар бит, кыйммәт алып баручыларга күпчелек очракта дәшмәгән өчен түлиләр дигән. Чөнки атмосфераны алып, нәрсәгә түли торган кунаклар да алар шундый дәрәҗәдә кунаклар була бит. Алар инде иштәсен бөтенесе беләләр алар. Аларга син гаҗәпләндерә алмыйсың. Бәлки аларга шунда кай вакытта 15 минут тик кенә тору да ләззәтледер. Башын башладың, уртасында бер-ике сүз әйттең һәм ахырында Әтияни хытларга чыктык, туган хытларга чыкты. Син хәтта шул Пәйгамбәрнең теге иң танылган хәдисләрендә искә төшереп китсәң, менә туганнар арасында җипләрне саклау, Әтиянең дугасы нинди көчкә икәнен дә әйтеп китүең, ул кешегә күңеленә бер салып куя, ул бит бер башында йөртәчәк. Шуңа ул икенче тапкыр яшәгән. Кара, Әтиянең әйткән сүзе дөрестән дә бүлдермичә тыңларга кирәк һәм Аллаһ Тәала кабул итсен дип теләп кенә утыра кирәк. Әйдә хәзрәт бурдага. Шушы спрос дип әйтегәйме? Халык без әйттек, буш сүз сөйләү буенча 4 сәгать буе әгәрдә без әзрәк кенә күңел ачу, башка төрле контентта кыстырып бармасак программага, кешегә кызык булмаячак. Дөрестән дә бу аудиториядан тора. Без менә үзебез дә күрәбез, кай вакытта карыйсың, синең тулайым зал бөтенесе дә дини яисә дингә бик якын кешеләр була. Алар белән нәкъ шушы дини юнәлеш белән алып барсаң, ул отышлы булып чыга. Әгәр дә инде мөселман була торып та диннән ерак кеше була икән, аларга синең менә шушы шулык хадисләр турында да әйтүең, шушы дини ниндидер нигезләрне аңлату да кызык түгел. Негатив кына тудырган киресенчә аларны пропорционлы гына булырга мөмкин. Аларга менә Йомшак итеп рушайтмыш точечно гына биреп алсаң, менә шул әлегә җитә. Кулатма. Аннан соң инде ул Аллаһның рәхмәте белән киләсе чарада инде аңа әлегә дозаны әзрәк күбәйтеп була, менә шулай итеп күңелгә кенә салырга кирәк. Без бит инде беләбез, дингә чакыруда ул матур булырга тиеш. Ул үрнәк белән ул һәм ул дозалы булырга тиеш. Әгәр дә шиләге белән тутырып куйсаң, ул кешегә агып чыгып китәчәк. Әгәр дә инде әзәзләп кенә биреп барсаң, ул аны җыеп барачак. Мин бер алып баручы кыз кеше әйткән сүзе бар. Минем әти кичкенәдән намазда, кичкенәдән мин намазга өндәде, мәдрәсәгә кертмәкче булды, бик каты дини ди. Шушы бүгенге көндә ул кыз намаз укымый. Һәм минем ди бүгенге көндә дингә ди теге тартылу юк ди, чөнки әти миңа бик каты менә теге борны төртә өйрәтеп тора торышты. Бүгенге көндә әйтәм, син нәрсә намаз укысың? Син бит туганнарым әйтәм шундый. Менә минем инде кичкенәдән шул күп булганлыктан кирәгеннән артык булган. Хәзер мин ди аны теге рушларда не переношу дигән форма җиткән формулировка. Шуңа да бик сагышларга кирәк инде. Кызганыч шул. Бик сагышларга кирәк. Бу әйбер белән килешә, минем дус егет бар. Аның бөтенесе намазда. Әнисе дә, абыйлары да ул әйтә, бер көнне мин шулай аның белән сөйләшеп утырам, әйтәм, әни белән басып бер намаз уку хыялы бар дип әле берничә еллык сөйлим инде. Миңа карыйда теге сыкканып куйды. Кара ди, сез ди шушы әйбер турында хыялланасыз, ә ул әйбер бездә балачактан бар ди. Әбез шуны нитмибез ди, кадерләмибез ди. Безнең өчен әни белән намаз басып уку ул гадәти күн күренеш әйбер ди. Ә сезнең өчен хыял ди. Менә күрәсезме, шуңа күрә кемгәдер инде Аллаһ Тәгаләнең биргән тормыштан, кемгәдер инде аны әкренләп кенә шулай дозалап бирә. Шуңа күрә минем дә теләгем бар. Шушы менә әлеге син сөйләп киткән кешенең дә тормышында ислам диненә карашы, гомумән күңелен ачсын. Һәм никахларда, тойларда барлык чакырылган 100 кунак белән җәмәгать намазына басып. Амин. Ул рәсмәт теге син әйткән менә бу момент әле үз карьерамда берничә тапкыр гына булганы булды. Бер залда әле дә хәтерлим, тукталып, махсус азаннар әйтеп һәм
өстәл артынан күрәсең кеше торып намазга чыга, мотор итеп теге. Билгеле ки бер 30% чыккандыр намазга, ләкин калганнары шып-шып тыңлап тордылар. Бу бит алар өчен дә бер звонок дип әйтегән. Карагыз, хәтта шушындый ниндидер мәҗлес барышында да кеше намазын басып укыган икән, димәк безнең аклануларыбыз урынсыз. Шулай дип без әйтәбез, намазга вакыт юк әле. Анда булай әле әйтегеләр әле дип. Хәтта ниндидер теге ничек кенә кызык яңгыраса да, күңел ачу чарасында да туктап намазга вакыт табылгач, калганыннан инде инде акланулар да кабул итәргә тиеш түгелдер. Менә үткәрү урыннары буенча без бүген әйтеп киткән идек, акрын бит инде элгәрәк барбыр өйдә үткәрмичә, өйдә үткәрмәү күз алмыйлар идеме? Хәзер вакытта банкет заллары да бар, Аллаһка шөкер, мәчетләр каршында да именно шундый аерым мәҗлес заллары бар. Гомумән менә сезнең практикада ул әле шартларыгыз бармы өйдә үткәрүне? Бар. Хәзер кими инде ул, ул беләсезме, тегенчектер ягы белән менә Чуваш якларында әле аларда хәтта күчә башлаганнар дип ишеттем инде. Кайда? Ресторан. Юк, заллар күчәләр, ләкин теге шунда әзрәк сакланып калгандыр. Пешәле якларында бар иде заманда. Хәзер бик юк. Аны кеше инде аңлап алды. Районнарда ул күбрәк бәлки әле. Янда да калмады бугай. Юк, районнарда да бер-ике кафе бар, шунда бөтенесе забивает итеп куела все бетте. Ул бер теге ниндидер әлеге форматка тулайым гашык кешеләр генә калгандыр инде. Минем узган ел бер тапкыр булды шундай бер. Алар үзләрендә теге хәлле кешеләр, ләкин юк, безнең менә элегелектән әби бабайлардан шулай килгән, никах өйдә булырга тиеш дигән сүз белән өйдә үткәрделәр. Һәм әлеге дә баягы мәшәкатьләреннән әле туймаган кешеләрдер. Чөнки бер тапкыр булса да өендә үзе мәҗлес оештырган кеше һәм үткәреп караган кеше залда. Ашларны да хәзер залда уздыралар. Ашларын да бүгенге көндә шуннан да әле өйдә ул кала, ләкин менә тенденция менә калса бер залларга күчәчәк, чөнки өйләрдә бер өйгә Коръән иңсен дип шулай дип уздыралар. Ләкин бүгенге көндә ашларны менә без алып барган хәләл залларда әйтәләр, безнең менә җәйнең күп мөдирлеше ашлар белән узады инде. Хәләл турында сүз бар, чөнки менә тагы бер икенче сорау килеп туа. Кайларда уздырасыз дигән. Мин шушы сорауны әйтәсен дип торам. Чөнки заллар бар, сирәк алар әлегә күп түгел, ләкин аларда үсә бара. Хәләл генә формат тәкъдим итүче, ә бар универсаль. Кушма. Аларга бүген ким заказ бирә? Шул заказ белән Шундый кухняны әзерләр. Кичә Сережа белән Наташа өйләнергә мөмкин, бүген мәсәлән Алсу белән Ринат никах укытырга мөмкин. Мәсәлән, шулай заллар бар. Бу шундый сорау, ләкин монда да без әгәр дә мондый тенденция булай чыгу юлы бар икән, нигә чыкмаска монда? Хәзер һәр тарафыннан да нидер каршылыклар юк. Әйме теге бакланган, чисталган һәм бөтен ризыклары юлган булгач, каршылык юк. Теге шеф-повар мәсьәләсендә дә шундый сорау булды. Теге шеф-повар мөселман булмаса, хәләл ризык әзерләй аламы һәм калганы. Ләкин бүгенге көндә Аллаһка шөкер менә хәләл генә дигән рестораннарда бар. Беләсезме, менә мәчеттә мәҗлес үткәрүнең аннан тамыр плюсын күрәбез. Кеше шираттагы тапкыр гомумән гомерендә мәчеткә кермәгән кеше мәчеткә керә. Ул бит менә Аллаһның зур рәхмәте. Бар бит шундый кешеләр, менә безгә хәзрәтләр сили безнең ди поселокта ди мәчет белән менә янәшә яшиләр, мәчеткә кергән бер тапкырда ди. Көн сайын азан ишетә. Көн сайын азан ишетә. Ул ди иң бәхетле кеше бөрлаганда ди, чөнки ул ди мәчеттән муәззиннең тавышын ишетеп азан ишетә ди, намазга керми ди. Шуңа күрә шушы мәҗлесләр сәбәпле булса да мәчеткә аяк фатлаган кешенең бәрбер күңеленә нинди дә булса бер нур иңер дигән өмет бар. Инде Айваз әйтмешли, менә бу өйдәге мәҗлесләр, ашларның күчүе, мин инде киресенчә уйлыйм, ул бары ашның үзенә күрә бер романтикасы бар. Теге туганнар кайта ашарга әзерлисең, шулай бит сөйләшеп утырасың, башта идләр ашап китә, аннан соң хатын-кызлар чыгып ашый. Үзенә күрә бер шундый бер җылыгы бар. Минем инде теләгем хотя бы ашлар калсын инде диде. Юк, ашлар шуннан да практикада чыгып әйтәм, бик өйдә үткәрәләр, фатирда үткәрәләр. Аның үзенә бер рәхәтлеге теге аларга фәр. Туганнар белән очрашып алу өчен генә булса да бигә бетә бер. Ләкин миндә шик, менә шулай булсын дип әйтмим, шик бар, ул күчәчәк барыбер. Чөнки кеше җиңеллек ягын сайлый. Заманында менә туйларны өйдә үткәргән кебек, ул бит инде залга туйда да бер караганда шул җылылык булгандыр. Туганнар өйдә күрешкән һәм калганы элек бит кунаклар кайтса йоклап калалар иде синдә. Хәзер бит андый тенденция. Чөнки кеше хәзер эзли комфорт зонасын. Кунаклар сирәгрәк килсен, мине борчымасыннар. Хәтта туганнар каян күрешә? Башка шәһәрдән киләләр кунаклар. Әйдә ресторанга барабыз. Өйгә кереп торабыз. Хәзер бит вакытның да бик ничек үзегез дә сизәсезме? Дефицит вакыт, бәрәкәтсез вакыт. Бәрәкәтсез вакыт теге
туганнарга баргамы, юкмы, тегеләй булай һәм ничектер кысыла, элек бәрбер иркенрәк кебек иде. Шул 24 сәгать, ләкин хәзер бәрәкәт. Менә кими кебек әйтә, кайбер әйтә бит, галимнәр анда ничәдер сәгатькә кимәгән дип тә, хәтта тәүлекне вакыт итә. 7 сәгатькә кимәгән дип 8 сәгать калды дип ишеттем. Һәм берәүдә безнең белән монда килешмәскә мөмкин түгелдер, чөнки менә кайракытта көнең башлана, нәрсә эшләми, бетте китте, вәссәлам, менә шулай аптырап. Мәҗлесләрдә шулаймы? Ләкин мәҗлесләрдә чыганда безнең бер плюсы бар, конечно, бу әйбернең. Башлап тормыйсың, уста китте. Тизрәк кайтасың. Конвертын аласың да, сау буласыз. Кемгә вакытның теге шыңшындап үтүен теге белергә кирәк, көтү көтсеннәр. Көтү көткәндә һичүк миде вакыт. Шансым минем гомеремдә бер тапкырда көтүгә чыкканым. Син нәрсә инде? Без ничек хәләл мәҗлесләр темасына көтүләр күчтек. Ну, ул бит шулай көтү кебек. Без бит Пәйгамбәрнең әйткән, һәрберегез көтүче, һәм һәрберегез үзенең көтү өчен җавап кайтара. Алып баручы аның үзенең эш урыны бар. Ул аларның ничек алып бара башлый башыннан ахырына кадәр, ничек атмосферасын бирә, нинди сүзләр сөйли, ничек тәмамлый, ул аның эше. Теге шуннан да килешәм янда алып барышта бар, кая бара дип әйткәләгән булса. Менә, пожалуйста, шуңа күрә теге һәрбер әйбердә үзебез беренче чиракта җаваплыдыр без. Теге әйткән сүзгә дә, эшләгән эшкә дә, һәм бөтен әйберне теге дини күзлектән караганда чагыштырма шакараганда Аллаһка шөкер, бүген инде Аллаһка шөкер дип әйтерлек минемчә. Мин тулайым килешәм. Әлеге формат башлангыч чорда гына дигән минем һаман да шул фикерем һәм тора-бара хезмәт күрсәтүчеләр дә һәм шушы хезмәт белән кулланучылар да саны артсын дигән теләктә калабыз инде. Һәм күбрәк камилләк форматта. Инде шәригатебезгә, динебезгә туры килгән форматта. Аның өчен инде безгә ике яктан да тигез капма-каршы барырга кирәк. Алып баручылар да шул мәсәлән шул хезмәт куючылар да һәм инде кулланучылар да дип әйтик. Компромисска килеп, кайдыр юл биреп, кайдыр киресенчә этәреп җибәреп, булышып җибәреп, һәм иншалла әлеге формат зурайып, тагы да камилләшеп, тагы да күбрәк шушы динебезгә дә кешеләрне күбрәк чакырсын дигән теләктә калабыз. Чөнки без һәрбер яктан караганда да кемдер мәсәлән төзелеш өлкәсендә шул ул дингә чакырып була төзелеш өлкәсе белән дә шул хәләл ниндидер шул ипотекасы булсынмы да башка төрле шул хәләл лайфстайл мәсәлән тулайым поселок белән алганда хәләл ашау белән дә кешене хәлгә чакырып була. Шул хәләл чаралар белән дә кеше үзенә уйлаганда шул мөхиткә кереп китә һәм көннәрдән бер көнне туктале. Минем яшәү рәвешем хәләл икән бит дип, миңа намаз гына җитми икән дип дә уйлап куярга мөмкин. Менә без теге шәхси нидән чыгып әйтәм, без 5 егет идек, дус егетләр. Безнең беребез намаз укый инде. Ул безнең белән ярып җөреп, әлхәмдүлилләh, менә 2нче ел инде намазын укый. Менә шуннан гына чыгып әйтәм, теге русча әйт, бар бит әле, кем поведешься, кемдән ярасың, кем арбасына утырасың, шуның җырын җырлыйсың. Менә шул инде бу, ләкин бу әлеге әйтем, бу хәләл форматта була инде. Шулай бит, кемдән арбасына. Шуңа күрә дөрес арбага утырган насыйп булсын һәрберегезгә дә. Әлхәмдүлилләh, чынлап да бу тапшыру дәвамында шактый гына менә бу өлкәгә, бу темага калышлы бик мөһим мәсьәләләрне күтәрдек. Мин минемчә безнең тамашачыларга да бик файдалы булды. Һәм гомумән кемдер әле бәлки бу хәләл чаралар турында төрле, бәлки шикле фикерләр булса, минемчә бүгенге сөйләүләребез әлеге шикләрне бетерде. Һәм инде иншалла безнең менә шул җәмгыятебездә бара торган тенденция, хәләл чараларга күчү тенденциясе, шулай теге никах һәм мәҗлесләр белән шикләнмичә, гомумән менә корпоратив һәм башка гомумән теге шул ивент индустрия менә шул өлкәгә күчү үсә барсын. Һәм инде иншалла инде шуның белән инде әлеге гамәлләребезнең, эшләребезнең бәрәкәте үсеп, һәм инде Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә, бөтен җәмгыятебезгә хәерлек насыйп итсен. Һәм инде шулай итеп безнең әлеге чыгарылышыбыз да тәмамлана бара. Хөрмәтле караучыларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт белдерәбез һәм киләсе очрашуларда күрешербез иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алхамдулиллах. Бу тема турында әле бик күп сөйләшергә була. Сәнде бу бит тоже ликбез. Халыкның менә нидер өлкәне белү, ул башлана халыкка аңлатудан. Менә мин заманында шулай тагын бер әйтергә вакыт булды инде. Айрым серия постлар, айрым серия гомумән статьялар алып бардым. Ликбез буларак кына ничек эшләрне, ничек эшләргә була дип. Чөнки кешегә кайракта аккаунтта да бар бит инде хәләл. Менә шундай икән. То есть кайракта кешегә нидер фикер ясар өчен, карар кабул итер өчен җитми аңлату